Башкортостанда 3-нче тапкыр Смарт баксасы форумы оештырыла. Баксаслар быелгы форумга нинди өметләр баглай һәм үткән елгы вәгъдәләр үтәлгәнме? Һәм эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Баксаслар союзы Бөтәрәсәй җәмәгать оешмаһының Башкортостан бүлексәһе совет агзаһы Юлай Сафин. Юлай Зифарович, республикала быел 3-нче тапкыр үткәрелә Баксаслар форумы. Беренче һәм икенче форумдан бына конкрет һеҙҙең баксага ниндәйҙер һөҙөмтәһе булдымы? Біріншіден айтасым келе, Башқұртстан Республикасының башлығына зор рахмет етсем келе форумны ойыштырғандар үшін. Бірінші, екінші форумнан болған ярдәмнәре біздің енді электричество бойынша пикник ярдәм болды, потому что біз өзіміздің электричество селтерлерін Кырмыскален сельхозэнерго ТСОсына бердік. Һәрбір кішілеріне индивидуаль договорға шығарылар. Шушы яқтан бізге пикник ярдәм етілді. Шушы форумда болған сорауларына бізге ярдәм етілді бұл. И әйтәсім келе бит инде республикада берілген бюджеттан біздің бақшадағы бүтін абонентларға бушқа счетчиклар олыштырылар. Счетчиклар дұрыс әйткәндә автоматически аскои дип әйтәйек, показанияларын үзләре бирде әйтә. Кешеләргә квитанция гына килә, кешеләр шул квитанция белән түләй. Бұл шәхси йорттагы һымак түләйләр димәк. Шәхси йорттагы һымак. Нык җиңеләйтте бу эшләрне председателем генә мин үзем председатель битендә бакчаларның Санта-Калинкадан эшне председателенең бик җиңеләйтте, потому что электричество буенча бик күп сораулар, конечно, авырана парга безгә әлхәмдүлилләh дип нык җиңеләйтте эшләр. Ул председательгә гына түгел, мөгаен дә шунда яшәгән баксасларның үзләренә лә җиңеләйткәндер тормышын. Тормышын дөрес әйткәндә дә аларга нык җайлырак, потому что үзләренә һәрберсенә үзләренә килә, шул үзләре түлиләр. Әдилне акча җыйганчы дигән дөрес әйткәндә ул җиңел әйтте. Аларга бик шат булдылар. Бушка счетчикта булгач бит инде программа буенча счетчик булгач, шуңа аларга бик җиңел әйтте. Ут, электричество, һау, юл, субсар, улар бына һәр баксаслык ширкәтен бер саган төп һораудар. Димәк, ут менән һез мәсәлән хәл иткән, һәр чираттагы инде проблемаларны хәл итү тора. Безнең чираттагы хәл итү безнең юл вопросы буенча, юл сорау буенча без шушы вопросны глава администрация Уфимский районның Ельников Николай белән аның белән сөйләшеп, шушы юл вопросын быел язгылыкка решайтергә дип сөйләшкән идек инде. Алардан бер хат көтәргә куштылар. Хат алар белән күрешкәндә көтәбез инде язгылыкка юлны решайтербез дип, шу подъездный юл. Безнең инде шушы юл безнең бакча өчен генә түгел, безнең күрше тирә бакчаларда шушы юлны көтәләр. Влади кашан ди эшләрсез икән шул юлны ди. Безгә дә юл булыр дип. Юл мәсьәләһе нимәгә бәйле? Уның бына кырсын таш түшәргә кирәкме, әллә бөтенләй юл юкмы һеҙҙең баксага? Безнең бакчага дөрес әйткәндә официальный юл юк. Официальный түгел, ул теге дикий заезд дип әйтәләр бит инде аны. Безгә кирәк официальный юл. Дөрес әйткәндә, потому что любой органнан килеп, чыгып та китергә могытлар юлны. Сезнең дикий заезд ул дөрес түгел дип, аварийный ситуациялар булырга может дип, шуңа күрә безгә официальный юл кирәк. Дөрес әйткәндә, официальный булырга тиеш, ул картада булырга тиеш, и шул юлны обслуживать итәргә тиешләр, дөрес әйткәндә. Ул бит инде шушы постановление буенча, ярдәм иткән форумнар буенча ул Уфимский районның үзенә килә. Администрация нинди районга туры килә, алар обслуживать итә инде шул юлны. Әле ул беренчелектә хезмәтләндерелмәй димәк. Беренчелектә хезмәтләндерелмәй. Ел дәвамында яшәгән кешеләр бармы һеҙҙең баксала? Бар, безнең бакчада быел 25 семья яшәй. Елдан ел артып тора. Бурандар булды кышкыһын, яҙғыһын, көҙгөһөн, юлһыҙ саҡтарҙа була. Ул ваҡытта нисек ситуацияны сығаһығыҙ? Без бу вопросны ҡыш башланғансы собрание жыйып, кешеләр белән алдан сөйләшеп, алар белән шу зимний очистка снега дип, шуңа акча җыябыз да отдельно. И бер ответственный кешем бар минем бакчада, сразу әйтеп куя, кичкене кичтән буран була икән, или көндез буран башланса, трактор чакыртып, алдан бүтән урамнарны чистартып, безнең подъездный юлларны чистартып, әзер круглый год безнең юл ачык. Ягъни бу мәсәлән һеҙ әлеге вакытта үзегеҙ хәл итәһегеҙ. Әгәр дә инде район балансына күсерелә икән, бу инде урындагы администрациянең мәсьәләһе була. Дөрес әйткән, ул районга күчә инде. Алар безгә бакча хәтле чистартачаклар инде юлны. Гомумән бына шундый тәҗрибәләр бармы бакса участкаларын район администрациясының балансына күсергән сорактар?
Андай бақша участкаларын Бармак менен ханарлык турмаган. Аянса очень нык әз дөрес әйткәндә. Бына ошо һез әйткән проблемаларда хәл итүдә нимә күбрәк ярдәм итә һезгә? Ошо форумда осрашулар, түңәрәк өстәлдәр, улар ничектер булышлык итәме һезгә? Без инде түгәрәк өстәлләрдә дөрес әйткәндә барсы белән дә күрешеп, танышып, алар белән теге бер өстәлдә утырып сораулар биргәч, алар белән безгә эшләргә җиңелрәк алай. Потому что дөрес әйткәндә ход язып кына бит инде алар барып җитмәскә дә может дөрес әйткәндә. Булай общий утырып бер өстәлдә сөйләшкән, ул ныграк җиңелрәк и вопросларны тирәк эшләтергә алай. Һез Өфе районы советы депутаты ла, бына ошо вазифа, ошо статус һезгә мәсьәләләрне хәл итәргә ничек ярдәм итә? Ну, депутат статусы ул җиңелрәк, конечно, аның белән төрле Ишектәр җиңелрәк асыла. ишекләр җиңелрәк тә ачыла. Күп кешеләр белән, главалар белән, алар белән сөйләшергә дә җиңелрәк. Башка баксаслар белән эшләгәндә? Ну, бакчачылар белән алар инде без бит инде хәзер без Россия Федерациясе буенча без бит союзда булабыз. Алар безгә барчатысты. Без аларга ярдәм итәбез бит. Алар как раз безнең аша инде. Барча да безнең белән. Бына быел 2-3 мартта республикала сираттагы баксаслар форумы үткәрелә һәм онда Ради Хабиров белдерүенчә республика бюджетынан грант конкурсы ярдәмендә ниндидер суммалар бүлеү каралган. Һез бу грантка дәгъва итәһегезме? Бу грантка конкурс игълан ителгәнчтен бит инде без уйлаган идек. Нинди кемнең бакчаларда дип, мин үзем дә уйлаган идем, үземнең бакчаны грантка җибәрергә дип. Потом уйладык та безнең оешма булгач, без үзебезне дөрес әйткәндә артык подвинули, грубо говоря. Пусть икенче бакчалар үзләренекен сынап карасын дип, шуңа күрә без икенче бакчаларны калдырдык. Кемнәр биргән грантка быел 10 бакча 500 миллион акча бүленә аларга грант буенча. Шушы акчалар буенча алар балалар өчен детский площадкага эшләргә мөмкинчелек шушы акчага. Ягъни бу 500 мең акчаны балалар майдансыгын эшләү өчен генә юнәлтеп була. Юнәлтеп була. Урын бармы баксаларда аларда эшләр өчен? Ну, андый бик әфсәне сорау. Бакчаларда андый урыннар юк, конечно. Балаларга детский площадка эшләргә аны инде уже дөрес әйткән за пределы була инде ул. Нигә? Садовый товарищество эшләргә кирәк. Но анда уже за пределы чыксаң, опять ул территория бакчаныка булмай. Уже аның хуҗасы да икенче бит инде. Администрация булса, администрациянең сөйләшеп була. Икенче хуҗа булса, сөйләшеп булмый. Но бакчачларда күп андый сораулар кая куярга ул балалар өчен детский площадканы. Шуңа күрә әйбәт булыр шушы постановление үзгәртергә, конечно, ул бакчачларга шу грантны юл ремонтларга яки су вопросы, күп бакчаларда центральный су трубаларын ремонтларга шу постановление кертсәләр, бу әйбәт бар, конечно. Потому что күп бакчаларда урыннары юк. И грант белән генә аны бит отчет бирергә кирәк. Балаларның детский площадка эшләтмәгәч, отчет бирергә бик кыен. Шуңа күрә күп бакчачылар шушы гранттан тоже төшеп калдылар. Потому что урын юк. Бакчада урын юк. Бу грант аксаһын бына ошлай тотынып булыр ине тегегә дә тагыла ниндидер мөмкинлекләр бармы баксасларга бына үзләренең иң мөһим һорауларын, мәсьәләләрен хәл итү өчен? Мәсәлән, күп кенә авылдар юлларны яхшырту өчен урындардагы башлангычларда хуплау программасын файдалана, ППМ итегез. Һезнең мөмкинлек бармы онда конкурсларда катнашырга? Мондай комплекслар бездә ППМ дигән бакчачларга кагылмай. Кагылмай, димәк. Кагылмай. Андый кагылмай. Димәк, бу айруса мөһим мәсьәлә булып чыга шундай. Һезнең төзекләндерү эшләре баксаны, юл эшләре. Шушы вопрослар, конечно, безнең янына кайгырта. Но ләкин безгә шу постановление кертеләр бит. Бакча үзенең внутренней структурасын әйтик, үзгәртсә, можно нигә затраты 50%-ка кайтарга можно. Но аны бит эшләтер өчен тагын анда бик күп инстанциялар үтәргә кирәк. Юридик статусын үзгәртергә кирәк килеп чыга шулай бит. Статусын да үзгәртергә кирәк, анда требованиялар нык. Но требованияларны үтәр өчен бакчачларга үзләренә шуңа акча җыярга кирәк. Ул дөрес әйткәндә бу көндә авыррак.
Гомумән баксасларның үзләре бына улар ягына ниндидер әүземлек, ышаныс һәм бына ошо эштә эшләйек, бу эштә эшләйек дигән ниндидер инициативалар бармы? Әллә катмарлырак малай эшләве? Эшләргә катмарлык дип әйтә алмыйм. Үзем тырышып, үзем шушы статусларга килгәч, дөресен әйткәндә, бакчачлар инде син тигендә дә йөрисең, монда да йөрисең, безнең бакчага бик күп эшләр эшләдең дип, беренчедән аларга зур рәхмәт, алар үзләре дә рәхмәт әйтәләр. Шушыдай безнең иске электр челтәрләре, безнең трансформаторларда 80нче елгы бына алыштырдылар, бөтен яңаны куйдылар. Безнең һәрбер урамда уличное освещение куйдык без. Бөтен төнья карасаң, якта авыл кебек карап тора, ишектән күренә. Кешеләр бик зур рәхмәт әйтәләр. Алар өчен дә үзләренә дә зур рәхмәт. Ягъни әгәр эшләнгән, конкрет эшләнгән эшләр булһа, ышаныс бар. Әгәр дә инде бернинди дә хәрәкәт булмаһа, катмарлырактыр инде. Катмарлырак, ансы да, ансы шулай. Шулай инде представитель булып килгәч, эшләргә кирәк. Халыктың ышанысын акларга кирәк, шулай бит. Ансы шулай, дөрес. Шулай итеп, 3нче смарт баксаслар форумына нинди өметтәр баглайсыз? Ниндирәк юнәлештә һөйләшүләр булһын дип теләйсез? 3нче смартта инде быел дөресен әйткәндә күбрәк представительләр күбрәк катнашсын, дөресен әйтәсем килә. Күп представительләрдә уларның бакчачларда ышанып бетеп бармыйлар, шушы ТСОга бирергә, прямой договорга чыгарга, ничендерме һаман да кешедә ничендерме төрле дөресен әйткәндә ышанычлары юк микән дип әйтәсем килә, ышанып бетмиләр. Ышанып алар килеп, прямой договорлар күчсәләр, аларга бик җиңел булыр иде. Күбрәк обращение булсын бакчачлардан. Радиофорическа зур рәхмәт, алар бит инде безгә каршы каралдылар. Борылдылар дисәк тә инде дөрес. Быел күпмедер ничек була бетер, әйтә алмыйм. Әмма ышаныслар зур димәк, шулай. Ышаныслар зур. Зур рәхмәт әйткән гәмәгәсен уңыштар теләйбез эшегездә. Мин рәхмәт зур итеп, сезгә рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Баксаслар союзы Бөтәрәсәй җәмәгать оешмаһының Башкортстан бүлекчәсе совет әгъзаһы Юлай Сафин менән әңгәмә кырдык. Игътибарыгызга зур рәхмәт.